котлыйбыз. Исәнлек, саулык белән, озын гомер, чирләмәскә шул. Бөтен матур сүзләргә кушам инде мин дә. Артыңнан әйтеп булмый, тик хәзрәтләр матур сүзләр әйткәч тыңлап тордым инде. Моны болай бер бүтән бүтән кеше әйттермәс инде аны дип. Но действительно бөтенесе чынга туры килә. Исәнлек, саулык, озын гомер үзеңә. Хөрмәтле Әхәт Сидикович, Гөлнара Фәтхулловна, безне чын күңелдән юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Исәнлек-саулык, тигезлек, шатлыклы, киләчәктә шатлыклы, матур балаларыгыз белән, оныкларыгыз белән берләшеп яшәргә язсын. Сезгә бүген бик күп теләкләр теләнде, без аларның барысына да кушылабыз. Сезгә без, безнең семья бик зур рәхмәт, бик күп рәхмәтле. Менә безнең шундый семья белән таныш булуыбызга, дус булуыбызга бик шатбыз. Һәрвакытта да, любой вакыт звонить итеп, киңәшергә була сезнең белән. Шундый күркәм семья, без инде күп еллар бергә, киләчәктә шулай бергә булып калыйк. Кулга кул тотышып, шулай бергә-бергә яшәргә язсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Поздравляю. Сезне чын күңелдән олы юбилеегыз белән тәбрик итәбез. Без сезнең гаилә өчен бик шат. Бик күркәм шундый матур табыннар бар, әлхәмдүлилләһ. Менә шушы табыннар, изге табыннар гына булып торса иде, безнең матур хәбәрләрдә генә бергә җыелышсак иде. И менә шушында булган, теләнгән шундый матур күп теләкләр теләнде. Шундый бөтенесе изге йөрәктән чыккан төгәл теләкләр. Менә шул Аллаһ Тәгаләнең амин дигән вакытына туры килеп, Раббым, барсы да кабул булса иде. Шулай матур яшәгез, тигезлектә яшәгез. Рәхәт күрегез. Без сезне аерып күрә алмыйбыз инде, шуңа күрә юбилеегыз җиткәннеке дә дим бүген. Тырышлыгыгыз өчен һәм һәрвакытта да зур йөрәкле булганыгыз өчен без сезне бик яратабыз. Танышып, бөтен кеше ничә ел таныш булганын әйтә, безнең 30 елдан артык инде, шуңа күрә гел шулай бергә рәттән барырга. Нинди генә хәлдә булсак та, һәрвакыт икегездән дә без һәрвакыт менә гел монда кешеләр әйтәләр бит инде, әти исән вакытта да, кайда барсак та, ничәсәк тә, һәрвакыт сезнең әйтәсез, безнең анда танышлар бар. Мин сезгә телим, сезнең тормышыгызда да һәрвакыт кирәк булганда яннарыгызда якын дусларыгыз, терәк булырдай дусларыгыз һәм чынлап торып та хөрмәт итеп, бүгенге менә җыелган залда җыелган һәммә кеше, наверное, сезгә зур хөрмәт белән рәхмәт әйтә. Бәхетле булыгыз. Айсылуга да бик зур уңышлар телим. Үз тормышын табып, үз юлын табып, әти-әнисе кебек бәхетле булып яшәсен. Ахат абыем, Агадетдинович, чын күңелемнән сине юбилеең белән, туган көнең белән котлыйм. Син инде минем берсен дә абыем дип әйтергә мөмкин, потому что минем апаларымнан кала родной абыем юк, син минем абыем урыныма. Бөтен гомерем буена син киңәшчем дә минем, дустым да, абыем да, бөтен терәгем дә син. Сиңа очсыз, кырыйсыз үз рәхмәтләремне белдерәсем килә. Шулай ук, Гөлнара Фәтхулловна, сезгә дә шундый ук зур рәхмәтләремне үзем исемнән дә һәм үземнең Нәселем исеменнән дә сезнең семьягызга бик зур рәхмәтләребезне белдерәсебез килә. Туганнарыбыз барсы да беләләр кая барганыбызны, бүген күп иттереп сәлам әйтеп җибәрделәр инде. Сезгә исәнлек-саулык теләп, озын-озын гомер, тигезлектә яшәп, Кызыбызны зур үстереп, олы юлларда бастырып, бәхетләрен күреп, шулай бергә-бергә генә озын-озын гомер яшәргә насыйп итсен. Ахат абыйның без хыялын беләбез инде, ул, оказывается, хәзер, мин аны белә идем инде дә, омтылган китап язаргысы килә. Синең бит инде күңелең киң һәм широкий, һәм широкий. Шуның өчен минем тоже бер хыялым бар. Ничек тә булса, башлаган массажны ясап бетерәсе иде. Муен кәкре калган. Бик зур рәхмәт барыгызга да. Бик зур рәхмәт. Әхәт абый, сине чын күңелдән юбилеең белән тәбрик итәбез. Сезгә исәнлек, саулык, тигезлек, тынычлык телибез. Сезнең гаиләгезгә бик зур рәхмәт, безнең гаилә исеменнән, үзегез беләсез. Зур рәхмәт, егетләр, кызлар. Менә алар инде эш буенча да, болай кеше буларак та бик якын дусларыбыз. Аларның гаиләләре, балалары, хәзер инде оныкчыклары, оныклары белән дә без элемтәдә, гел элемтәдә. Әле бүген Җәүдәтнең оныгы зур машинага утырган. Бөтен мине юлны каплаган, туктадым, төштем, исәнләштем, аннан соң ул мине уздырып җибәрде инде шулай. Кечкенә булуына карамаса әле, биш яшь инде. Биш яшь. Ну, менә кечкенәләрне дә хөрмәт итәргә туры килә икән, әгәр дә юлда хуҗа булса. Бик зур рәхмәт, дусларым. Нурулла Абгаевич белән без күптәнге, күптәнге. Ул инде нинди генә эштә эшләмәсен, ул администрациядә эшләсенме, кая гына эшләмәсен инде. Гел бергә. Аның йомышы бармы, без аның йомышын үтибез. Минем йомыш бармы, ул беркайчан да юк дигәне юк. Менә шушылай иттереп, бер-беребезне яратып, бер-беребезне барлап, бер-беребез белән матур иттереп яшәргә булсын алдагысы көннәрдә дә. Бик зур рәхмәт килгәнегез, котлаганыгыз өчен. Авырамагыз, Алланың рәхмәте сезгә булсын. Хөрмәтле кунаклар, хөрмәтле юбиляр, дөрестән дә менә бөтен теләкләргә кушылабыз. Без дә бик шатланып килдек, бик зур рәхмәт. Менә сезнең белән, сезнең гаилә белән без таныш булганыбызда шулхәтле Аллага шөкер дип әйтеп торабыз. Чөнки безнең дә нинди генә менә мәсьәләләр булса да, Әхәт белән дә иртүк бер-беребезне котлашабыз һәр көнне. Мин онытсам, ул бер дә онытмый. Аннары тагын котлап та җибәрә. Шуңа күрә нинди генә кайгы да, шатлык та безнең өчен, Аллага шөкер, бер шикелле. Чөнки менә улларыбыз өйләнгәндә дә туйларны матур иттереп без шулай иттереп бергәләшеп үткәрдек. Әй бит, инде Аллага шөкер, киләчәктә дә менә шушы дуслыгыбыз шатланы, сакланыр дип өметләнеп калабыз. Шуңа күрә дә инде Аллага шөкер, сезгә инде без һәрвакытта да изге догаларда, һәрвакытта да менә шушындый ачык йөзле булып, ярдәмчел булып, бер-беребезнең кадерен исән-имин вакытта белеп яшәргә Аллаһ Тәгалә насыйп кылса иде. Сезнең гаилә зур, шуңа күрә туганнар да, якыннар да, дуслар да, алар бөтенесе дә инде менә гаилә шикелле. Аллага шөкер. Шуңа да иң-иң изге теләкләр. Әйе, әле аланга карарга, Алла бирсә, тагын әле бик күп игелекләр, изгелекләр эшләргә, яктыртырга юлны. Киләчәктә дә менә шундый Аллаһы Тәгалә көч, куәт һәм яшәү дәртен сүндермәсен. Иң изге теләкләр. Рәфат Ситдикович, сезне туган көнегез белән тәбрик итәм. Тәбрик итәбез гаилә исеменнән, балалар да тәбрик итәргә куштылар. Сезне бик яраталар, Гөлнар Фаткуловна. Дөрестән дә, сез һәрвакытта ярдәмгә килә торган кешеләр. Любой вакытта шалтыратсак та, Гөлнар Фаткуловнага да, Әхәт Ситдиковичка да һәрвакытта ярдәм кулыгызны сузасыз. Гомеремдә дә онытмыйм, әни вафат булгач, бернинди проблемасыз барсын да шул хәтле ярдәм иттегез. Аллаһ Тәгалә рәхмәтләр дә яусын үзегезгә. Шушы балаларыгызның, шушы кызыгызның игелекләрен күреп, оныкларыгызны тигез тормышта үстерергә насыйп итсен үзегезгә. Раббым Алла, тынычлыклар булсын, сау-сәламәтлекләр булсын. Мин сезгә бары тик тыныч, бәхетле картлык телим. Истәлек булсын дип. Уважаемый, от всей души поздравляю тебя. Присоединяюсь ко всем прекрасным словам, которые были сказаны. Долгих-долгих лет жизни тебе. В кругу друзей, родственников, близких. Никогда по жизни не унывай, будь всегда таким задорным, веселым. Не. болей дим. Не болей, да. Пусть невзгоды тебя обходят стороной. Рәхмәт. Давай. Әхәт абый, бүген шундый матур көнегез, бүген шундый матур кунакларыгыз, дусларыгыз сезне бәйрәм итәргә килгән. Без сезне котлыйбыз сезнең шундый матур юбилеегыз белән. Аллага шөкер, ул көнгә дә җиттек. Шулай да Без була. дә җиттек. Шулай да була микән? Вот. Самое главное, сезгә, Әхәт абый, исәнлек-саулык, озын гомер, матур яшәгез. Балаларыгыз белән бергә исән-сау булып, оныкларыгыз белән бергә, Гөлнар апабыз белән исән-сау булып, озын, озын-озын яшәргә язсын. Әхәт абый, бик зур рәхмәт үзегезгә. Амин. Зур рәхмәт үзегезгә. Әхәт абый, шундый матур. Табылмый инде. Әхәт абый, шундый матур бәйрәмең белән сине котлыймын. Сезнең гаиләгезне котлыймын. Сезгә исәнлек, саулык, озын гомер телимен. Шундый матур сүзләр бөтенесе әйттеләр үзегезгә. Әйтергә сүз дә калмады үземнән. Сиңа бик зур рәхмәт, Әхәт абый, за твою доброту, за такую красивую улыбку всегда. Гел шулай менә кыш кебек елмаеп торгәме, Әхәт абый? Семья бәхете телим үзегезгә. Кадерле безнең Әхәт Сидзикович, Гөлнар апабыз, Айсылу, сезне бәйрәм белән котлыйм, Әхәт абый сезне особенно. Исәнлек, саулык, күп-күп бәхет. Айсылуның бәхетен, уңышларын күреп, шулай матур тормыш алып барасыз, гел шулай булсын. Бәйрәм белән исән-сау булыйк, бергә торыйк, бергә булыйк. Бергә булыйк. Бәйрәм белән, бәйрәм белән. Шушы форсаттан файдаланып инде мин дә үземнең тәбрик сүзләремне Гүзәлгә әйтәсем килә. Бер көнне без аның белән туганнар. Менә ел саен очередька куябыз да инде. Гүзәл Январовна, мин әйтәм, быел син беренче буласыңмы или мин беренче буламмы? Иногда миңа инде по старшинству ди инде менә шулай. Зәлия, үзегезгә дә зур рәхмәт. Аллаһ Тәгалә үзегезгә матур иттереп гомер итәргә насыйп итсен. Сез инде безнең өчен, Гөлнара өчен, әтиләр өчен сез дүртенче кыз бала ул гаиләдә. Гел шулай әйтәбез, гел шулай дип уйлыйбыз, фикерлибез. Үткән туган көннәрегез белән, исәнлектә, саулыкта, байлык белән, самое главное, тынычлык белән яшәргә насыйп булсын. Рәхмәт, Әхәт. Рәхмәт. Исән булыгыз.